Һөнәрле утта янмый, суда батмый. Бу мәкаль эчендә ни кадәрле сер яшеренгән. Нинди генә һөнәрләр юк бит дөньяда. Ләкин алар барысы да мөһим һәм кирәкле. Хөрмәтле райондашларыбыз, хөрмәтле безнең социаль челтәрләребезне карап баручылар. Без бүген Казаклар авылы кибетендә һәм аның легендар кибетчесе бик күптәннән шушы өлкәдә хезмәт куючы Дания апа белән әңгәмә корып алырга булдык. Дания апа, хәерле көннәр. Дания апа, райондашларыбызны үзегезнең хезмәт юлыгыз һәм кибетче һөнәре белән таныштырып китегез әле. Мен үзем шушы авылда тудым. Урта мәктәпне тәмамлап, урта мәктәпне шушы авылда тәмамладым инде. Аннары поварлыкка укырга кердем Норлат шәһәрендә. Анда укып кайткач 2 ел Тәҗи столовыйда эшләдем. Столовыйдан соң инде Лайша районы Ыркызда балыклы авылында эшләдек без 10 ел. Аннары 1993 елда инде мен шушы авылга үзебезнең авылга кайттым, семья белән. Һәм 93 елда шушы кибеткә кердем. И кибет белән берлектә почта эшендә шушы елдан бери бергә алып бардым инде. Кибетебез бик матур, чиста. Хуҗаларыбыз кибетне бик яхшы итеп ремонтладылар. Халык белән әйбәт эшлибез, кирәк товарларны алып кайтып торам. Хуҗаларыбызга бик зур рәхмәт. Бик ярдәмчелләр, булышалар. Нәрсә әйтсәң дә тыңлыйлар. Товарыбыз, бөтен нәрсә бар кибеттә. Халык нәрсә шуны сорый, шуны алып кайтабыз. Атнага 2 тапкыр товарга төшәм. Бөтен әйбәт. Дания апа, менә көндәлек товарларга килгәндә халык безнең күбрәк нинди товарларга игътибар бирә һәм аларны көндәлек нинди товарлар ала? Ипи көн сайын килә. Свежий ипи сатабыз көн сайын. Товар бөтен нәрсә бар инде. Нәрсә кирәк? Бөтен нәрсә алалар. Яшелчә, кавасалар, бөтен нәрсә бар. Без исән чакта исән сау эшләсен. Безгә бик ошый, безгә бик кирәк бер кеше ул. Халыкның таңлык кымалы булды. Мәдәдә әйбәт булды. Шулаймы? 200 грамм. Дания апа, элек-электән кибетче хезмәте ул мактауга һәм ихтирамга лаеклы хезмәт төрләренең берсе иде. Бүгенге көндә дә менә кибетченең абруе югалмаган, кибетченең хезмәте һәр вакытта ул биектә, аңа хөрмәт белән карыйлар. Кибетче булыр өчен нинди сыйфатлар үзебездә тәрбияләргә кирәк? Кибетче инде ул халык белән бергә эшләргә тиеш. Аларның сорауларын да тыңларга тиеш инде. Заявкаларын да алып кайтып бирәбез бит инде. Булмаска кирәк. Бергә эшлибез, бергә яшибез бит инде, барыбер кеше сүзен тыңларга кирәк. Дания хазиямыймы? Монда керәсең, үзе җыештыра, бөтенсе чиста, Аллаһка шөкер, товарны кайтып. Әйе, һөнәри осталыкның нигезе йөрәген кушкан, җаның теләгән эш белән шөгыльләнүдә. Янәшәбездәге һәркем үзе теләгән эшне башкарсын, аннан тәм табып, рухи ләззәт алып яшәсен иде дип телисе килә.